Бисмиллаһир рахманир рахим. Рәхмәте һәм мәрхәмәте безләргә чиксез дәрәҗәдә киң булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини милли программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Исәнмесез, газиз вә газамәтле кардәшләр! Бүген бөтен дөнья туган тел көнендә без сезләрне җан йөрәктән туган телебездә тагы да сәламлибез, чөнки без үз илебездә, үз өебездә, үз җиребездә яшибез. Туган телебезнең фазыйләте, аның бөеклеге никадәр Раббымыз Аллаһ күктә безнең өчен изге булса, җир йөзендә җир кешеләренә иң кадерлесе әткәй-әнкәй булган кебек, безгә туган телебез дә шулкадәр бөек һәм шулкадәр кадерледер. Бу җәһәттән сезнең игътибарыгызга туган телнең фазыйләте хакында яшь журналистка Энҗе Ибраһимованың сәхифәләрен тәкъдим итәбез. 21 февраль 2000 нче елдан алып ЮНЕСКО тарафыннан Халыкара туган тел көне итеп игълан ителде. Шул уңайдан Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында методик семинар үткәрелә. Һәр халыкның туган теле, аның мәдәнияте, тарихи көзгесе. Татар теле ЮНЕСКО тарафыннан Бөтендөнья халыкара аралашу теле дип саналган 14 телнең берсе. Бу көнне барлык телләр дә тигез дип таныла, чөнки аларның һәркайсы кеше язмышы өчен җавап бирә һәм без аларны сакларга тиешбез. Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Газиз халкым, халкымның уллары һәм кызлары, остазым һәм әдип галиҗанап Эдуард Шәйхулла улы һәм дә халкыбызның телен саклау вазыйфасында шәрәфләнгән галимебез Илшат Сахиятулла улы. Без бәхетле, без бәхтияр. Бу кадәр шатлыктыр ки безгә җәмәгать. Бүген халыкара туган көн бәйрәмендә бу күрешүләребездә Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең рәисе, Башкортстан дәүләт корылтай депутаты мөхтәрәмә Рима Әмир кызы Утяшевага Халыклар дуслыгы ордены тапшырылды. Без аңа мөнәсәбәтеннән файдаланып, бөтен әһле ислам җәмәгатебез исеменнән киләчәктә дә дуслык, туганлык хисләрен киндердән үреп, корычтан кою максатларына ирешсен дип, аңа җәүһәрле мөхәббәт телибез. Олуг халкыбызның авыз җәүһәрләрендә телгә кагылган бик күп канатлы фикерләр, сүзләр бар. Шуларның иң әһәмиятлеләре, әлбәттә, телен саклаган дәүләт тоткан дигәннәр. Телен югалткан балык булган, һәлак булган диләр. Акыл сандык, тел ачкыч һәм башкалар. Менә миңа үз гомеремдә халкыбызның бөек драматург язучысы сөекле Туфан абзыебыз Миңнуллин белән дә арашулар насыйп әйләде. Бер вакыт мин Туфан абзыйдан сорадым. Туфан абый, сез, сез бәхетлеме? Дигәч, Туфан абый Мөхәммәд туган, мин бәхетле инде ул, мин бәхетле. Ләкин минем халкым бәхетсез булып, телсез булса, миңа андый бәхет кирәкми, дип әйтә салды. Күрәсез, әдип, бөек галим ничек җанып, көеп яшәгән һәм андыйларыбыз тарих төпкелләрендә дә бик күп. Әлбәттә, тел күрке сүз диләр. Библейское выражение, изначальное слово. Монда бик күп мәгънәләр бар. Менә, мәсәлән, борынгы гарәп халкында ике гаскәр сугыш каршысына килсә, алар иң башта тел осталарын чыгарып, аларны тел күрке белән ярыштырганнар. Әгәр дә берәрсе тел ярышында, тел күркендә җиңелсә, икенче гаскәр, каршы торган гаскәр, илаһи көчләр безнең якта түгел икән дип чигенә дә алган. Ә түгел, Куликов бәрелешендә Челебей белән Пересвет чыгып, иң башта көрәшәләр, аннан соң канга батып сугышалар, аннан соң бер-берсен үтерешәләр һәм моңардан соң ике гаскәр дә ике ягы да тулысынча һәлак була. Күрәсез, кардәшләр, тел күрке, телнең көче никадәр. Тел аркасында адәм балалары мөхәббәт, өлфәт итәләр, тел аркасында Нәфрәт итеп, гаиләләр харап була. Әйе, телгә хөрмәт. Мин Эдуард Шайхуловичның сүзләрен шулкадәр йөрәгемә салдым. Тукайның куян мәзәген. Карагыз әле, никадәр мәгънәви көч. Телгә хезмәт иткән кеше үзенең халкының хуҗасы булган кеше. Ул халкының шәрәфле һәм зыялы кешесе. Мин барыгызга да халкыбызның каймаклары, ак сакаллары булып, телебезгә кадер-хөрмәт күрсәтүләрегезне теләп, догалар кылмактамын. Раббым Аллаһ сезләрне акылсыз итмәсен. Аллаһ сезләрне имансыз итмәсен. Аллаһ сезләрне эшсез, малсыз итмәсен. Һәм Аллаһ сезләрне ватансыз итмәсен. Аллаһ сезләрне байраксыз итмәсен. Аллаһ сезләрне телсез һәм гаскәрсез итмәсен. Барыгызга да җан йөрәктән рәхмәт әйтәм. Исән, имин булып яшик, туганнар. Бүген безнең очрашуларыбыз ул бер фикер туплау. Димәк, без үлмәдек. Без уйландык. Без уяндык, димәк. Барыгызга да зур рәхмәт. Инде мөнәсәбәтеннән файдаланып, бик борынгы халыкларда да, грекларда да, әрмәниләрдә дә иң зур бүләк ул китап булган. Һәм бу, Аллага шөкер, безнең мөселман халыкларында да бүгенгә чаклы сакланып килгән китаптан да өстен һич нәрсә юктыр, китапларда кеше язмышы, кешеләрдә китап язмышы дигәндәй, менә бу китап фарсы дөньясында Коръәннән соң икенче китап мәгънәви көче белән санала. Бу китапта Садж телендә, гарәпчәдән рифмалар әйтелгән сүзләр, вәгазьләр, канатлы фикерләр язылган. Аны без Аллаһның бер рәхмәте белән гарәпчәдән татарчага тәрҗемә иттек. Ул сөйләм осталыгы дип атала. Без аны Башкортстан дәүләт педагогия университетының китапханәсенә һәдиядән кылабыз. Путь красноречия, сөйләм осталыгы һәм халкыбыз үзенең теле белән горурлансын иде һәм ул асылында шулай. Бу җиһанда кылган эшләрегез изге булсын. Сүнмәсен үзебез кабызган мөхәббәт, мәңге яшәсен туган телебез һәм туган телебезгә гашыйклар мәңге яшәсен дип догалар кылмактамын. Рәхмәт. Туган тел бәйрәменнән тәэссоратлары белән студентлар да уртаклашты. Бу чара-семинар безнең өчен бик зур мәртәбә тота, чөнки монда бик күренекле кешеләр килгән. Алар безгә үзләренең фикерләрен, киңәшләрен бирәләр. Һәм без алдагы яшьләр буларак аларны тыңларга тиешбез, үзебезнең туган телне онытмаска. Миңа инде Кушнариннан килгән белдекле бер кешенең чыгышы ошады, чөнки ул туган тел турында сөйләде, туган телнең үзенең гомерендә нинди зур урын тотканын әйтте һәм туган телебезне алга алып барырга тиешбез. Һәм үзебезнең дә апайларыбызга, алдагы балаларыбызга туган телне якларга, сакларга, аңлатырга тиешбез. Бу чарада безгә студентлар өчен, минемчә, әһәмияте бик зур булды. Чөнки без татар теле һәм әдәбияты укытучыларының тәҗрибәсен күрә алдык. Алар белән таныша алдык, алар белән сөйләшә алдык һәм бәйләнешкә керә алдык. Бүген туган телләр көне. Без һәрберебез үз туган татар телебезне сакларга, аны кадерләргә тиешбез. Бүгенге күркәм бәйрәмдә миңа бигрәк тә филология фәннәре докторы, профессор Шәйхулов Алмаз Галимҗан улының сүзләре ошады. Ул безнең татар телебез турында бик төпле, тирән фикерләр әйтте. Татар телебез, ул безнең бәхетебез, ул безнең киләчәгебез, диде. Мин сезгә. безнең туган телебез турында, ягъни безнең кыйммәтебез татар китабы турында бик матур шигырь тәкъдим итәсем килә. Рәдиф Гаташ. Татар китабы. Киштәсендә, хәтерендә илнең, бабамнарның күпме китабы. Пергаментлар, кулъязмалар сөйли, гасырларның безгә хитабы. Сөйлә, китап, Болгар чорларыннан, тарихыңнан оят. Сөйлә, әйдә, телгә килсен Якуб улы Йосыф, һәйкәл булып бассын Зөләйха. Сөйлә, фани дөнья сүзен, сөю җырын борынгылар ничек үз иткән. Мәхәббәтнамәләр безгә нигә һаман алмас кашлар шигъри йөзектә? Сөйлә, китап, сәйф сарайлар, гөлстаннар ничек калганнар? Янган калалардан исән, имин, чордан чорга күчеп барганнар. Сөйлә, Китап, нинди хикмәтле җыр, Мәүлә Колый, 30 Имәни. Нинди кыйссаларга тап булганбыз акмуллалар телен өйрәнеп. Сөйлә, китап, нинди гамьнәр кичеп, төрле илләр үтеп, шулай да Бирдең. Алмаз телебез ачкычларын, бабамнарның газиз тавышларын ишеттердең ничек Тукайга. Асыл мираслары заманнарның, гасырларның оран хитабы хәтерләрдә калсын. Сөйлә, Әйдә, син үлемсез халык китабы сөйлә, сөйлә. Бүгенге бәйрәмнең оештыручыларының берсе Сәхибҗамал татар хатын-кызлар оешмасы. Сәхибҗамал оешмасы да монда э, теләп катнашты, әйбәт итеп катнаштык без Аллага шөкер. Э, менә оештыручылар арасында Сәхибҗамал оешмасы булды һәм безнең инде анда бигрәк тә Элек мәгариф министрлыгында эшләгән Назаргулова Флүсә Сөләймановна уртада булды. Безнең дисбә саннарыдай менә бүген 33 укытучыбыз җыелды, ир-ат укытучыларыбыз. Тукайның да шигырендә бит инде туган тел шигырендә әйтелә. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле диелә. Нәкъ менә ир-атларга шундый туган телне саклауда вазифа йөкләтелә. Ә бүгенге чарада инде менә шушы ир-ат укытучыларыбызның катнашуы, шулай ук безнең үсеп килүче буынның, студентларның катнашуы бик фәһемле булды, бик матур булды. Һәм бу безнең туган телебезне сакларга, туган телебезгә игътибар итәргә этәргеч булыр дип уйлыйм. Семинар беткәч, Сәхибҗамал татар хатын-кызлар оешмасы күркәм концерт белән чараны дәвам итте. Бакчаларга чыккан саен Җилләр серле шаянланалар, Хисләгән бергеч моңга күмеп, Күңелемне биләп алалар. Серле шаян җитез җилләр, Әйтче, иркәм, синең дусыңмы? Сөюеңне сөйләп үбеп, Иркәләргә үзең куштыңмы? Сөюеңне сөйләп үбеп, Иркәләргә үзең куштыңмы? Шаян Йомшак җилләр уйнап, Чәчләремне туздырып беттеләр. Иркә моңлы сүзләр сөйләп, Битләремнән үбеп үттеләр. Серле шаян җитез җилләр, Әйтче, иркәм, синең дусыңмы? Сөюеңне сөйләп үбеп, Иркәләргә үзең куштыңмы? Сөюеңне сөйләп үбеп, Иркәләргә үзең куштыңмы? Күпме генә иркәләсәләр дә, Бел син көчсез шаян җилләрең, Минем мәхәббәтемә тиң, Тик синең назлы сөюләрең. Серле шаян җитез җилләр, Әйтче, иркәм, синең дусыңмы? Сөюеңне сөйләп үбеп, Иркәләргә үзең куштыңмы? Сөюеңне сөйләп үбеп, Иркәләргә үзең куштыңмы? Дөньямны шатлыкка күмәсең, Күңелең назларына төрәсең, Күрешкәч елмаеп көләсең, Син мине сөясең, күрәсең. Зәңгәр күзләреңне сагынам, Һаман яннарыңа талпынам. Икебезгә шундый серле булган саф сөюгә мин дә табынам. Зәңгәр күзләреңне сагынам, һаман яннарыңа талпынам. Икебезгә шундый серле булган сөюгә мин дә табынам. Мин гашыйк синең ялкыныңа, Түз алмам ара салкынына, Хыянәтсез мәхәббәтеңә, Сабырлык бирсен акылыңа. Зәңгәр күзләреңне сагынам, Һаман яннарыңа талпынам. Икебезгә шундый серле булган саф сөюгә мин дә табынам. Зәңгәр күзләреңне сагынам, һаман яннарыңа талпынам. Икебезгә шундый серле булган саф сөюгә мин дә табынам. Зәңгәр күзләреңне сагынам, һаман яннарыңа талпынам. Икебезгә шундый серле булган саф сөюгә мин дә табынам. Зәңгәр күзләреңне сагынам, һаман яннарыңа талпынам. Икебезгә шундый серле булган саф сөюгә мин дә табынам. Зәңгәр күзләреңне сагынам, һаман яннарыңа талпынам. Икебезгә шундый серле булган саф сөюгә мин дә табынам. Икебезгә шундый серле булган саф сөюгә мин дә табынам. Күзләреңне сагынам. Әллә җырлый, әллә елый. Ялгыз гармун кичке авыл тынлыгында сызылама. Җемелдәшеп кайсы уңда, кайсы сулда. Йолдызлар да җыелышып тыңлый сыман. Җемелдәшеп кайсы уңда, кайсы сулда. Йолдызлар да җыелышып тыңлый сыман. Айда күктә бер елмая, бер моңая. Ул да ялгыз сагышлары биниһая. Ялгыз калган йөрәкләрне җилкендереп, Моңы аша кемгә гармун сөйли серен. Ялгыз калган йөрәкләрне җилкендереп, Моңы аша гармун кемгә сөйли серен. Өстәл тулды ризык белән, Барысы да кайтты бүген, Җиде бала җыя табын, Әнкәй утыр, үзем үзем. Җиде язма, серле сагыш, Нурлы кояш, туп-тулы ай, Елмаялар, боегалар, Җыелсалар бергә шулай. Нурга тулды өйнең эче, Шатлык бөркән кәй күзе, Җидесендә назлап сөя. Ничек булдың безгә түзем? Җиде язмыш, серле сагыш, Нурлы кояш, туп-тулы ай, Елмаялар, боегалар, Җыелсалар бергә шулай. Туган теле белән горурланган һәркемне әлеге зур бәйрәм белән тәбрик итәбез. Энҗе Ибраһимова, Илдархан Еники, Балкыш программасы өчен махсус. Яшь иҗат итүче журналистка Энҗе Ибрагимовага бу хезмәте өчен зур рәхмәт. Инде Бөтендөнья туган тел конференциясеннән соң без зыялыларыбыз белән күрештек һәм аларның фикерләрен сораштык. Чынлап та, бөтен дөньяның туган теленә арналган бәйрәме. Ул бик зур бәйрәм. Мин әйтеп киткән идем инде, бу бәйрәмне безнең илебездә күптән түгел генә киң итеп үткәрә башладык. Менә бүген безнең конференциябез шул ук э, проблемаларга багышланган. Чөнки телебезне саклап калу, телебезне алга этү, ансы һәрбер э, татар кешесенә ның бурычы дип уйлыйм. Беренчедән, ата-аналарның бурычы. Аларның һәркемнең баласы ул үзенең туган телен белергә тиеш. Туган тел теле әгәр баласылар ул туган телне белмәсәләр, соң безнең телебезгә бик уңай шартлар тумас иде. Менә шул проблемалар арасында иң кыйммәтлесе ул укытучылар, татар теле укытучылары. Бүген менә безнең конференциябезгә бик күп татар укытучылары килгән иде. Алар бик матур чыгыш та ясадылар, һәрбер проблемаларны ачып салдылар. Шуңа күрә безнең алда торган бурычларыбыз бик зур. Безнең университетыбыз татар телен укытучыларын хәзерләү буенча күп кенә өлеш кертерде. Хәзер инде аны тагын да саклап калып, аны тагын да алга җибәрү турында сүз барды, барды бүген. Шуңа күрә безнең үзебезнең һәрберебезнең теләге. туган телебезне саклап калу, ул безнең өчен һәрбер башка милләт кешеләренең телләре саклансын, безнең дә телебез сакланып калсын дигән теләк белән яшибез. Шуңа күрә бу бөтен дөнья күләмендә үткәрә торган бәйрәм безнең дә зур бәйрәмебез. Халкыбызның тарихы зур һәм бөек. Безнең халкыбыз Гайса туганчы ук үзенең мәдәниятен, тарихын булдырган халык. Татар халкы турында нинди генә галимнәр үзләренең бөек сүзләрен әйтмәгәннәр дә, үзләреннән соң язма мирасларын калдырмаганнар. Халкыбызның революциягә кадәрге басылган язма мәдәниятен, тарихын әгәр дә без күз уңыннан кичерәбез икән, кулъязмаларны борынгы тарихи ядкәрләребезне барлап чыгабыз икән, искиткеч бай хәзинәләргә тап булабыз. Унсигезенче, унтугызынчы гасыр кулъязмаларын тарихыбыз төпкеленнән актара торгач, гаҗәеп бай материаллар җыелды, тупланды һәм еллар буе әнә шул җыелган милли һәм дини рухи хезмәтебез әйләнешкә керде. Бу үзе бер зур куаныч булып тора. Шунысы куанычлы, безнең телебезне Бөтен вөҗүдебезне саклап калучы ислам дине. Ислам дине булмаса, һәм әйтергә кирәк менә шушы динебезнең аякка бастыру юлында безнең диния нәзаратыбыз һәм шулай ук безнең динебезне озак еллар буе өйрәнүче, гаҗәеп матур хезмәтләр язучы, аеруча Тугры юл исемле хезмәтенең искиткеч матур хезмәтне бастырып чыгаручы Мөхәммәт Галләм Гә искиткесез бурычлыбыз. Мин актарып карыйм да, элекке тарих, элекке җирлектә язылган гыйльми хезмәтләрне, ул әнә шуларны карап чыгып, әнә шулар җирлегендә халкыбызның әдәбе, әхлакый ягына искиткеч нык басым ясалган бу хезмәттә. Бу үзе бер, әйтергә кирәк, һәркемнең өстәлендә булырлык энциклопедик хезмәтләрнең берсе булып тора. Үзебез татар халкы үзенең үсеш тарихында гаҗәеп зур авыр чорларны кичерә. Әнә шул чорлар революциягә кадәрге чыккан китапларда Һади Атласый, Зәки Вәлиди, Габденнасир Курсавый хезмәтләрендә һәм шулай ук Галимҗан Баруди, Муса Бигиев әсәрләрендә, Һади Садри Максуди хезмәтләрендә чагылыш тапканнар. Менә бүгенге көнне аларның әйләнешкә кертү, студентларыбызны, галимнәребезне өйрәнү юлында искиткеч зур чыганаклар, тарихи хезмәтләр булып тора. Бүгенге көнне безнең дини архивларыбызда сакланган борынгы кулъязмалар, борынгы әсәрләр, борынгы әсәрләр безнең, мәсәлән, Ихлас мәчетендә искиткеч матур киштәләргә куелган һәм аларны өйрәнү, әйтергә кирәк, Безнең Мөхәммәт хәзрәт Галләм тарафыннан әле иксез-чиксез бу байлыклар тагын да матбугатка чыгачак, тагын да халкыбызның рухи байлыгы үзләренә кайтарып биреләчәк әле. Иншалла, без моңа ышанычта калабыз. Кеше дөньяга аваз салган көннән алып, аны туган тел озата бара. Тел безгә аралашыр өчен генә бирелмәгән. Тел ярдәмендә безгә аң дөньясына, белем дөньясына, фикерләү дөньясына юл ачыла. Һәм халыкның иң зур байлыгы, иң кадерле рухи хазинәсе, һичшиксез аның теле, дип язган Гомәр Бәширов. Халык үзенең телен оста бакчачы кебек яман җилләрдән, рәхимсез суыклар куырдан саклап килгән, дип әйтә язучы шулай ук. Һәм бүген без әлеге туган тел сагында торучы каһарман ир-егетләребезне бәйрәм белән котларга җыелдык. Аларның эшләп, эшләгән эшләре бәяләп бетергесез, баһалап беткесез. Бүгенге көндә без уникаль шәхесләр, методик осталык ка ия булган ир-егетләребез белән таныштык. Аларның эш тәҗрибәсе белән уртаклаштык. Аларга киләчәктә дә шундый илһамланып эшләргә язсын. Аларга иҗади дәрт һәм акыл күәсе бирсен. Киләсе көннәрдә аларга нәтиҗәле эшләр алып килсен. Әлеге бәйрәм бик уңышлы үтте дип уйлыйбыз һәм алдагы елларда да әлеге укытучыларны, туган телне зурлап, алдагы көннәрдә дә чаралар үтәр дигән өметтә калабыз. Һәрбер милләтнең үз ана теле булган кебек үк, татарның да, татар халкының да бай тарихы, бай теле. бай киләчәге дип әйтергә җөрьәт итәм. Ни өчен дигәндә, чөнки соңгы вакытта нидер дәрәҗәдә ата-инә үз балаларына хәтта әйтер идем мин, артыгы белән мәктәп ихатасына алып килеп, мәктәп хуҗалары белән аралашып, үзенең баласына чын мәгънәсендә милли тәрбия бирергә тырыша. Бу милли тәрбия бирергә тырышу үзеннән-үзе бер әйбер турында сөйли. Димәк, ата-инә як-якка карана белә, үзен аңлаган кешеләр белән аралаша һәм баланың, үзләренең бала-чагаларының тормыш күрәсә, Алар да үсәләр, алар да өйләнәчәкләр, алар да кияүгә чыгачаклар. Кем булып үсәчәк, кем булып формалашачак һәм нинди юлдан китәчәк бу бала? Болар барысы да ата-ана кулында. Бәлүдә аркылы яткан вакытта тәрбияләмәсәң, буйга яткач инде соңга кала. Бу җәһәттән, әлбәттә, татарның бөтен дөньяви тарихы милләтне укымышлы итү акылы белән, бу җәһәттән мәдрәсәләр, бу җәһәттән муллалар, бу җәһәттән авылның укымышлы кешеләре һәрвакытта да үз тирәсенә авыл, авыл кешеләренең балаларын Коръән укырга, әлифне таяк иттереп, таякны әлиф иттереп танырга һәм иң әһәмиятлесе ул кеше буларак, шәхес буларак дөрес тәрбияләнергә, дөрес кешегә бирелгән булырга тиеш. Һәм бу вазифаны безнең Рәсәйнең кайсы почмагын гына алып карама, Татарстан булмасын, ул Башкортстан булмасын, балалар һәрвакытта да үзләренең урыннарын белеп үсәләр. Чөнки ата-аналарга як-якка каранган, караган кешеләргә, фәһем нәтиҗә чыгарганнарга күренеп тора. Мәсәлән, әйтик, балам, укы, үзең өчен укыйсың, кешеләр арасында укымышлы бул, аралашырга җөрьятен тап. Монысы бер. Бүгенге чыгышымда әйткән бер үгет-нәсыйхәт кенә түгел, ә таләп рәвешендә куелган гыйльми эшләргә булган критерийларга тукталып киттем. Ни өчен гыйльми критерийлар? Чөнки кайбер гаиләләрдә бала-чага үзенә тиешле таләп акылы белән, үзенә тиешле кирәк булган акыл белән эшенә тотынмый. Яра, булыр әле шунда, язырбыз әле шунда, шундайрак тотыналар эшләренә. Хәтта бу бакалаврларның, магистрларның эшендә дә күренә. Мин, мәсәлән, ике үземнең аспирантымны мәҗбүр булдым укудан бер елга, ике елга аерып торырга. Чөнки алар үз эшләренә вөҗдан белән, намус белән, мөселман кешесе буларак ихластан тотынмыйлар. Шуңа күрә эшләре бармый. Әлбәттә, бу очрашулар, бу типтагы аралашу, бу көннән көннең үзәк мәсьәләсе. Чөнки бала-чага, ни дип әйтсәң дә, ата-инәсеннән аерылганнан соң, Уфага килгәннән соң, бераз гына җөгәннәре ычкына, бераз гына үзләрен әллә кемгә куя башлыйлар, бик ул хәтле укырга да ашыкмыйлар. Җаваплылык та, аннан соң нишләптер ата-инәсе биргән акча гына җитми, үзләре дә акча эшләргә җыеналар. Менә бу мөнәсәбәткә кереп кителә икән, димәк, безнең киләчәкнең әйдәп баручы галим-голәмәләре инде сорау астында. Алар ни Аллага, ни муллага, ягъни әниләре, әтиләре көтәләр бу баладан инде шәхес формалашсын, шәхес чыксын, ә ул бала дәрескә йөрми. Менә шушындый факторлар бар. Бу бәйрәмне халыкара көн итеп инде күптән үткәрәбез. Шулай да бүгенгесе аеруча куанычлы. Ни дигәндә, Башкортстан Республикасының баш каласы Өфе каласында Башкорт педагогия университетының бинасында үткәрү бик үзенчәлекле. Чөнки нәкъ менә шушы бинада киләчәк буынга белем бирердәй тәҗрибәле укытучылар әзерләнә. Яшь укытучылар алдында гаҗәеп үзенчәлекле бурычлар куела. Беренче чиратта туган телебезне дәвамлы итү алар кулына тапшырыла. Ни дәрәҗәдә туган телебезгә мәхәббәт тәрбияли алсалар, безнең киләчәгебез шул дәрәҗәдә дәвамлы һәм куанычлы булачак. Бала күңеленә үтеп керү ул укытучыдан зур осталык, мөгаллимлек бурычы таләп итә. Әгәр инде бала күңеленә үтеп керә алсаң, аны яраттыра алсаң, инде туган телгә дә мәхәббәт тәрбияләү мөмкинлеге туа дигән сүз. Укытучы күңелен яулау өчен иң беренче чиратта баланы шәхес итеп кабул итәргә кирәк. Аны бер вакытта да кимсетергә ярамый. Әгәр аны олыласаң, ихтирам итсәң, ул да сине олылаячак. Димәк, без уртак бер фикергә килә алабыз. Бала белән укытучы берләшкән очракта гына безнең туган телгә мәхәббәт хисләре тулы һәм тәрбияле булачак, дәвамлы булачак. Хөрмәтле тамашачылар, туган телебезгә, әткә-әнкәбезгә багышланган бүгенге программабыз ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен барыгызга да зур рәхмәт. Исән, имин яшик, туганнар!